Хәерле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигъматуллина, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Эшләр расланган график буенча бара. Түбән Кама мэры Шәбия урамындагы 3нче йортта барган ремонт эшләре белән таныштым. Җиңү армиясына кушыл, контракт төзүчеләр өчен гомуми керем елына 20 миллион сумга кадәр тәшкил итәргә мөмкин. Росстат хәбәр итә, Татарстанда бер атна эчендә дизель ягулыгы арзанайды. Бердәмлек билгесе, Түбән Камадан Донбасс халкы өчен чираттагы гуманитар ярдәм партиясын узаттылар. Түбән Кама мэры Радмир Биләев шәһәрдә БПЛА бәреп төшерелү турында хәбәр итте. Бу хакта шәһәр башлыгы Макс мессенджерында язды. Бүген иртән Түбән Камада һава һөҗүмнәреннән саклану системасы БПЛАны юк итте. Барлык хезмәтләр дә оператив эшләде. Объектлар җимерелү очраклары һәм зыян күрүчләр юк. Технологик процессларга зыян килмәде дип хәбәр итте ул. Татарстан Республикасы территориясендә пилотсыз очкычлар һөҗүме куркынычы иртәнге сәгать 8-дә бетерелде. Шәһәр башлыгы Түбән Камалыларны рәсми чыганакларга гына ышанырга чакырды. Пилотсыз очкыч һөҗүме вакытында зыян күргән Шәбия урамындагы 3нче йортта төзекләндерү эшләре дәвам итә. Бинаны 30 августта файдалануга тапшырырга ниятлиләр. Хәзерге вакытта объектта махсус техника эшли, биредә 60тан артык белгеч хезмәт куя. Бүген Түбән Кама мэры Радмир Биләев эш барышы белән танышты. Белгечләр белән аралашты. Аның сүзләренә караганда, төп бурыч йортта яшәүчеләр өчен мөмкин кадәр тиз арада уңайлы һәм куркынычсыз шартлар булдыру. Төзекләндерү эшләре графиктан расланган нигездә алып барыла. Татарстанда оборона министрлыгы белән контракт төзүчеләр өчен гомуми керем елына 20 миллион сумга кадәр тәшкил итәргә мөмкин. Бер тапкыр бирелә торган түләү 2 миллион 900 мең сум. Моннан тыш туклану, кием салым, көн күреш дәүләт хисабына. Шулай ук хәрбиләр һәм аларның гаиләләре өчен социаль ташламаларның киң пакеты каралган. Тулырак алдагы материалда. Телефоннарда, планшетларда яхшы эшли белүче гражданнарны пилотсыз системалар гаскәрендә хезмәт итәргә чакыралар. Мондый күнекмәләре булган егетләргә җиңелрәк булачак. Хәзер яңа юнәлеш буенча җыю бара. Төп шарт башка частьларга күчермичә пилотсыз системалар гаскәрендә генә хезмәт итү дип хәбәр итәләр комиссариатта. Хәрби хезмәт үтмәгән егетләребездә, армиядә булмаган егетләребездә аларга ярдәм күрсәтеләчәк, аларны әзерләячәкләр. Кандидатларга сайлау мөмкинлеге бирелә. Россиянең көньяк чикләреннән алып Африкада урнашкан бүлекчәләргә кадәр БПЛА операторларына вакансияләр хәрби хәрәкәтләр зонасыннан тышта бар. Төп таләпләр хөкем ителмәгән булу, югары яки урта махсус белемгә ия булу, медицина күрсәткечләренә туры килү. Рубикон элиталы отрядына эләгергә теләүчеләр өчен таләпләр катгыйрак. Аларның бурычлары: артиллерияны төзәтү, разведка, һөҗүм итү операцияләре, штурм төркемнәренә ярдәм итү, логистика һәм робототехник комплексларны үстерү. Вакыт үткәчтен кирдән кайталар туган җирләренә хезмәт биткәчтен аларның шундый мөмкинлек бирәчәкләр. БПЛА гаскәрләрне хәтта чакырылыш буенча хезмәт итмәгәннәрне дә алалар. Уку Татарстан белән күрше төбәкләрдә кимендә 2 ай уза. Хезмәтне тәмамлагач, хәрби хәрәкәтләр ветераны статусы бирелә. Татарстанда бер атна эчендә дизель ягулыгы арзанайды, бензинга бәя арту туктады диярлек. Мондый мәгълүматны Россия Федераль дәүләт статистика хезмәте хәбәр итә. Шул ук вакытта 92нче бензин 3 тиенгә кыйммәтләнеп, литры 70 сумга җитсә, 95нче маркалы бензин 4 тиенгә артып, 75 сумны тәшкил итте. 98нче һәм аннан югарырак маркалы ягулык бәясе 5 тиенгә артты һәм литр өчен 98 сум 50 тиенгә җитте. Дизельнең бәясе исә бер юлы 1 сумга кимеде, 80 сумга төште. Гомумән алганда, республикада бензинның уртача бәясе 3 тиенгә генә артты. Литры 72 сум 94 тиен тора. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез.
Бірдәмлек билгесе Түбән Камадан Донбасс халкы өчен чираттагы гуманитар ярдәм партиясын узаттылар. Бу юлы волонтерлар «Газель» автомобиленә тонна ярым йөк төяде. Тартмаларда азык-төлек, кием-салым, дарулар, урын җир кирәк-яраклары һәм шәхси гигиена чаралары. Шулай ук физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр өчен инвалид арбалары. Толырак алдагы материалда. Правой стороны коробки. Дарулар, азык-төлек, кием-салым, урын җир кирәк-яраклары, шәхси гигиена чаралары. Буларның барысы да Донбассның тыныч халкына юллана. Ылы йөрәкле Түбән Камалар җыйган гуманитар ярдәмнең гомуми авырлыгы 1,5 тонна. Волонтерлар һәр тартманы «Газель» машинасына урнаштыра. Отправляем. Бу рейс белән эш эвакуация арбасы да җибәрелә. Аларны шәһәрдәшләребез үз куллары белән ясый. Металл конструкцияләрне эретеп ябыштыралар, тәгәрмәчләрен сатып алалар һәм әзер эшләнмәләрне волонтерлар складына китерәләр, ди Лариса Орлова. Политехника клиеты студенты Ойнас Хосимханов та волонтерлар сафында. Ул әти, әнисе белән бергә хәрбиләр өчен ботка әзерли. Бу юлы 10 шундый тартма җибәргәннәр. Һәр төргәкнең саклану вакыты 2 елга кадәр. Их буквально надо... Кыр шартларында бик уңайлы, ботка әзерләү ысулы бик гади. Башта су кайнатырга, аннан соң әзер пакетны шунда салырга кирәк. 5 минуттан соң ботка әзер була, ди волонтер. Бердәм эш нәтиҗәсе озак көттерми, санаулы минутлар эчендә «Газель» автомобиле тулысынча төялә. Башта йөк Казанга озатыла, аннан соң зур фуралар белән Донбасска юллана. Волонтерлар әйтүенчә, ярдәм җыю өзлексез дәвам итә. Кирәк-яраклар Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча кабул ителә. Мондый рейслар атнасына 2-3 тапкыр оештырыла. Альбина Вәлиева, Алмаз Кашаев, НТР яңалыклары. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз. Хәерле яллар сезгә.